Республика президенты программалары уңышлы гамәлгә ашырыла. Түбән Кама районының Сухрау авылында яшәүчеләрнең дә теләге шынга ашты. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Ул 2 торак пункт халкына хезмәт күрсәтә. Пунктта беренчел медицина ярдәме күрсәтү өчен барлык шартлар да бар. Кирәкле медицина җиһазлары белән тәэмин ителгән. Бу районда республика программасы буенча төзелгән 9-нчы фельдшер-акушерлык пункты. Нина Виткина безнең иҗат төркеменә фельдшер-акушерлык пункты буенча экскурсия үткәрде. Якты бүлмәләр, заманча җиһазлар. Монда барысы да яңа дип шатлыгын эченә яшерә алмый. 3 дистәдән артык хезмәт стажы булган пункт мөдире. Биредә беренчел ярдәм күрсәтү өчен барлык шартлар тудырылган. Бу безнең больница буенча инде 9-нчы фельдшер-акушерлык пункты булып санала. Шушындый матур зданиедә безнең фельдшерларыбыз бик теләп эшләрләр дип уйлыйбыз һәм халык та теләп яратып килер дип уйлыйбыз. Фельдшер-акушерлык пунктын салганда безгә тагын яңа оборудование бирәләр, яңа холодильниклар. Белгечләргә дә котлык юк. Регина Дәүләтгәрәева шәһәр кызы, Түбән Кама медицина көллиятен тәмамлаган. Земский доктор программасы буенча авылга кайткан. Дәүләт 500 мең сум акча биргән. Сухрау җирлегендә икенче фапны ачабыз. Беренчесе без Смоловка авылында ачкан идек. Бүген инде Сухрау җирлегендә ачабыз. Бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Авыл халкы өчен дә кирип чыгып йөрү өчен дә һәм инде хезмәткәрләр өчен дә бик матур уңайлыклар тудырылган. Шуңа күрә эшләргә. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.